Соңгы вакытта халык арасында коронавирусның яңа төре кентавр турында сүз куера башлады. Бу турыда без район үзәк дәваханәсенең табиблары белән сөйләштек. Соңгы штамм омикрон бик зарарлы булган. Күпләр аны январь-февраль айларында җиңел формада авырып киткән. Апрель аена авыручылар саны кимәгән. Яңа штамм бик охшаш, әмма ул безгә билгеле булган штаммдан 16%-ка йогышлырак булачак. Это заболевание в основном Бу авыру салкын тию формасында үтә. Ул бик мәкерле уза һәм аны билгеләргә дә бик читен. Бүгенге көндә район үзәк хастаханәсендә 4 кеше пневмония авыруыннан дәваланалар. Бер коронавирус йогышлы кеше Казан поликлиникасында ярдәм ала. Россиядә омикрон штаммының яңа варианты кентавр коронавирусының инфекцияләнгән беренче варианты 19 июльдә билгеле булды. Мәскәүдә авырган 5 кеше ачыкланган. Барысының да чирләре җиңел үтә. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы вакциналаштырырга һәм ревакцинацияләнергә киңәш итә. Чөнки бу авырудан үзеңне саклап калу өчен бердән-бер мөмкинлек. Бүгенге көндә Кукмара район үзәк хастаханәсендә Спутник V вакцинасы җитәрлек. Ревакцинацияне һәр ярты ел саен ясау киңәш ителә. 11 июльгә кадәр илдә битлекләр сату кимәгән, әмма соңыннан быел беренче тапкыр битлекләргә һәм антисептикларга ихтыяҗ арта башлаган. Тик шулай да шәһәрнең даруханәләрендә бүгенге көндә зур шау-шу күзәтелми. Өлкән яшьтәге кешеләргә һәм хроник авыру булган кешеләргә беренче чиратта аерым саклык чараларын үтәргә кирәк. Бүгенге көндә безнең аптекада антимаскаларга, хлорексидиннар бөтенесе дә сатуда безнең бар. Но ажиотаж аларга юк. Хлорексидиннарны күрә алалар. Маскаларны да ике генә кеше ала, алай бик алмыйлар. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасында билгеләп үтүләренчә, омикрон COVID-19 кентавр штаммы яңа вариант төренең куркынышы турында сөйләшү әле бик иртә. Аның үзенчәлекләре әлегә ачыкланмаган, аларны әле билгелисе бар. Аның башка төрләрдән ни дәрәҗәдә аерылып торуы алдагы атналарда билгеле булачак. Адилә Шакирова, Руслан Мөбаракшин, Азат Нигъматуллин, Татарстан яңалыклары.